Бала шақта біз барыбызда рәссамнар идек. 2-3 яшьтән үсмер шаққа кадәр һәр бала ниндидер катлаулы композицияләр ясый. Нәрсә күрсә, ишетсә, шуны хәтта исне дә ясый. Тора-бара бу шөгыль бик азларда гына кала. Ә менә сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен бу шөгыль яшәү өчен кирәк. Күптән түгел генә Сәйдәш мәдәни үзәгендә Николай Фешин исемендәге Казан сынлы сәнгать училищесы студиясендә шөгыльләнүче сәламәтлекләре шикләнгән балалар эшләре тәкъдир ителде. Һәм ул язгы кәеф дип аталды. Фәннур Хәсәнов репортажында. Һәр рәсем күңел җылылыгын салып эшләнелгән, һәр эш уйландыра, озакка хәтердә кала. Аутизм авыруы турындагы мәгълүматны бөтен дөньяга тарату, җиткерү йөзеннән әлеге күргәзмә һәр елны оештырыла. Бу көннең максаты мондый авырулы кешеләргә ярдәм итү кирәклеген искәртү һәм аларның тормыш дәрәҗәсен күтәрү. Безнең студентлар аңлыйлар, бу көн бер генә булырга тиеш түгел. Шуңа күрә алар һәр шимбә көнне менә бу балаларны каршы алып, безнең сынлы сәнгать училищесында рәсем дәресләрен алып баралар. И менә бүгенге көндә без күрәбез бу матур күргәзмәне 3 ел эчендә эшләнгән эшләр. Безнең балалар 18 кеше укый, алар 7 яшьтән 30-га хәтле. Ну, без аларны барбыр да бала дибез. Мәктәптә укыганда алар белән эшлиләр. Аннан соң алар үскәч, менә 17 яшьтән соң алар башландык булып калалар әйе. Шуңа күрә кайбер әниләр безгә сорау белән килгәндә, сезгә ярыймы, менә сезнең училищега керергә. Но алар бит ул программаны үтә алмыйлар. Шуңа күрә без менә директор белән сөйләшеп, менә бу студияны ачып җибәрдек. Аларның әниләре белән, әтиләре белән дә сөйләшәбез. Без инде хәзер зур гаилә сымак. Изге эш кылу гадәте һәр кешедә дә бар. Бигрәк тә сәламәтлекләре шикләнгән балалар турында сүз барган вакытта бик күпләрнең теләкләре туа. Николай Иванович Фешин исемендәге сынлы сәнгать училищесы директоры сүзләренә караганда, шәһәребездә изге йөрәкле кешеләр аз түгел. Знаете, с одной стороны, такие мероприятия организовывать, наверное, сложно, с другой стороны, это очень приятно. Беләсезме, мондый күргәзмәләрне оештыру әллә ни авыр түгел, чөнки безнең дусларыбыз бар. Алар булышалар, мәсәлән, Сәйдәш мәдәният үзәге. Алар безгә урын бирде. Әлбәттә, әлеге балалар бүтән төрлеләр, диагнозлар да төрлечә. Шуңа да аларның һәрберсе белән аерым эшләргә кирәк. Баштарак очраклы рәвештә генә эш алып барылган булса, хәзер даими, атнага бер тапкыр программабыз да бар һәм аны катлауландыра барабыз. Соңгы вакытта аерым сәбәпләр аркасында уңайсызлыклар булды. Вакытны бушка уздырмадык, видеоязмалар эшләдек, читтән торып дәресләр бирдек. Әйтергә кирәк, алар белән эшләү кызык һәм мавыктыргыч. Иң мөһиме, безнең студентлар бик активлар. Олылары укуны тәмамлап таралалар, алар урынына яшьләре килә. Изге урын буш тормый. Үзләре яшь булуларына да карамастан, балалар белән бик тиз уртак тел табалар, дуслашалар, балаларның эчке дөньяларын аңлап эш итәләр. Мондый изге эштә әлбәттә һәр кеше дә катнаша, ярдәм кулы суза ала. Безнең балалардан бик күп кеше уңайсызлана. Алар менә шул хәтле яраталар. Менә аларның укучы студентлары да безнең балаларны шул хәтле яраталар. Шул хәтле мәхәббәт аларда. Балалар бүген күргәнсездер, аларны күргәч инде дә кычкырышып кочаклашаларда. Аларга бик зур рәхмәт. Менә мондый балаларны өйрәтергә, шундый картиналар ясарга, шундый рәсемнәр ясарга, ул бик зур эш. Менә бик алар безне онытмыйлар һәр вакыт. Уже 5-нче выставка. 5-нче, сез беләсезме, менә күпме хезмәт куярга кирәк. Шул выставкаларны ясарга. Безнең бит балалар төрле диагноз белән монда киләләр. Алар беркемне дә белмиләр. Бөтен диагнозны, бөтен балага подход табалар. Бөтенесе белән менә эшләтәләр балаларны. Аларның кирәкләре зур. Бөтенесен сыдыралар үзләренең кирәкләренә. Бүгенге көндә баласы авыр чиргә юлыкканнар аз түгел. Ата-ана өчен бу бигрәк тә авыр хәл. Казан сынлы сәнгать училищесы студентлары оештырган ярдәм барлык кешеләр өчен дә зур үрнәк булып тора. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.